Birinchi сорау bu maktab programmasi bo'yicha Татарстанда ничә район бар? Аны bütün мәктәп укучылары белә бит инде. 43 район бар. Ага, так. Әйдә без сиңа мондый сорауларны бирмибез, име башка чара. Әгәр дә менә син менә җәнлекне сойласаң, һәм кайсы җәнлекне сойлар идең һәм кайсына әверелер идең һәм нәрсәгә? Мин арысланга әверелер идем. Нәрсәгә? Чөнки ул бик матур, куәтле. О, Аның минем кебек чәчләре матур. әгәр дә син менә үзең уйлап чыгарган төс булса, нинди төс булыр иде? Исеме ничек булыр иде менә? Лей, күктүсе. Күк төсе. Лей. Әгәр дә менә синең яраткан мультик геройларың бармы? Бар. Менә кайсысы белән син ресторанга барыр идең? Һәм нәрсәләр ашар идегез аның белән? Чебурашка. Аңа мин апельсин алыр идем. Юк, ул үзе алыр иде. Үзер күз алдына